Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Ятим балаларның теләкләрен депутатлар тормышка ашырырга ярдәм итә. 3 подарка уже куплены, переданы организаторам акции. Хәйрия чыршысы проекты һәм сессиянең кызу мизгелләре турында. Фирүзә Мәҗитова репортажы. Яңа елга яңа тарифлар белән 365 рублей 86 копеек за кубический метр. Көн күреш калдыкларын чыгару өчен бәяләр күпмегә арта. Булар хакында Нияз Рахман. Кеше гомерләре ташлама белән түләнергә тиешме? Я считаю, что никаких скидок не должно быть. Ни өчен юл йөрү кагыйдәләрен бозучылар саны арта. Моны Руслан Хыдинов ачыклады. Яшәргә яраксыз шартлар. Была вода, ванна, можно было помыться. Ни өчен беренче төркем инвалид иске мәктәп бинасында яшәргә мәҗбүр? Филүзә Хәмидуллина ачыклады. Балаларга бүләк казнага өстәмә миллиардлар бүген Дәүләт Советының чираттагы сессиясендә Татарстан бюджетына үзгәреш кертелде. Бу парламентның быел соңгы утырышы иде. Парковкалар турында канун кабул иттеләр, адреслы социаль ярдәм бирү тәртибе үзгәртелде. Дәүләт имтиханнарында катнашучы укытучыларга хезмәт хакы түләнәчәк. Парламенттагы яңалыкларны Фирүзә Мәҗитова җиткерер. Дәүләт Советы депутатларны бизәлгән чыршы белән каршы алды. Бу гади чыршы түгел, хәйрия чыршысы. Монда әти-әни тәрбиясеннән мәхрүм калган 38 баланың кыш бабайга теләге язып беленгән. Аларны депутатлар тормышка ашырырга ярдәм итәчәк. Хәйрия чарасына президент Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин дә кушылды. Хәзер 12 яшьлек Данил Маркин хыялында йөрткән микроскоплы, Сәлим колакчынлы, Никита роликлы булачак. 7 лет мальчику. 7 лет, да? Да. А как его? Петров Никита. Это социальный приют. Проводные наушники. Яңа ел алдыннан республика казнасына да федераль үзәктән бүләк килгән. Сессияне бюджетка үзгәреш кертүдән башладылар. Ул 25,8 миллиардка тулыланган. Шуның 13-е Мәскәү ярдәме. Калганы нефть компанияләренең яхшырак эшләү нәтиҗәсе. Ничек кенә булмасын, бюджетка 9 миллиард сум җитми әле. Эти цифры меня пугают. Мине бу саннар куркыта. 9 миллиард сумлык кытлыкны нигә каплап булмый, кайсы матдәләр акчасыз кала? Bu кергән акчалар һәм инде безнең инде ел башына астатып та бар иде акчалар. Ел башына калган акчалар белән бергә булар барсы да мөмкинчелек бирде барлык чыгымнарны вакытында тулы күләмдә ясарга инде социаль программаларда үтәләчәк. Оз Кремле гаилә статусын алу таләпләре дә үзгәртелде. Моңарчы бар тик гаилә әгъзаларының керемнәре генә исәпкә алынса, хәзер фатир мәйданында карыячаклар. Ул бер кешегә 40 квадрат метрдан артмаска тиеш. Мы настаиваем на том, чтобы высвобождаемые в какой-то мере, может быть, части денег обязательно были использованы для той же категории, которая осталась и будет пользоваться этими льготами и этой поддержкой. Иң күп бәхәс тудырган мәсьәлә парковкалар. Кайбер депутатлар машинаны бушлай калдырып тору вакытын озынайтырга тәкъдим итте. Шимбәне дә түләүсез ясарга. Һәммәсен тыңлагач, бу тәкъдимнәр кире кагылды. Железо настроено таким образом, что... Без бу мәсьәләне эзлекле өйрәндек. Хәзер машина кую урыннарыннан чыкканнан соң түләп булмый, алдан ук түләп куясы. Шимбәгә килгәндә безнең күп кенә мәктәпләр эшли, шуңа хәрәкәт тыгыз, урын юк. Яңа елдан укытучыларга да яңалык. Бердәм дәүләт имтиханын тапшыручыларга акча түләнәчәк. Укытучылар эштән азат иттеләр һәм аларга өстәмә һәр сәгать сайын сәгать саны буенча өстәмә түләү булачак. Һәм аларның үзләренең хезмәт хакы да калачак. Көн тәртибенә 40-тан артык мәсьәлә куелган иде. Быел депутатларның соңгы тапкыр җыелуы. 2018 год оказался насыщен многими яркими, значимыми событиями. В целом, несмотря на санкционное давление, продолжающиеся финансовые и структурные ограничения, республике удалось обеспечить поступательную социально-экономическую динамику своего развития. Фәрит Мөхәммәтшин кайбер депутатларга пассивлык өчен шелтәдә белдерде. Язгы сессияне активрак булырга чакырды. Фирүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Айдар Кунафин, Яңа Гасыр каналы. Юл кибеттә базарда түгел биредә сатулашып була торган кагыйдәләр эшләми. Бүген республиканың баш автоинспекторы юлдагы хәленә күрсәтә торган иң соңгы куркыныч саннарны журналистларга җиткерде. Быел кагыйдә бузуларның 94% тизлекне арттыру, тизлек үлемгә китергән һәлакәтләрнең төп сәбәбе саннар 2015 елдан бирле туктаусыз арта. Бу хәл тизлек өчен штрафларга ташлама керткәч башлана. Ни өчен без куучыларны жәллибез дә кеше гомерләрен куркыныч астына куябыз? Җавапны Руслан Хисметдинов эзләде.
Бу Казанның Ибрахимов урамында килеп чыккан котышкыч фаҗига Mitsubishi машинасы зур тизлектә җәяүләр юлыннан чыгучы ана белән баланы бәреп китә. Кыз шунда ук әнисе ашыгыч ярдәм машинасында үлә. Бу Әлмәт шәһәре рульгә исере килеш утырган ир ике хатынны бәрдерә. Тизлек зур булгач, тормозга басарга да өлгерми кала. Сразу нас подошли к нему, него разворачивали уже расширили до курса. Быел республикада 4000 юл һәлакәте теркәлә, аларда 341 кеше үлә. Үлемгә китергән 90% аварияләрнең төп сәбәбе тизлекне арттыру. Бу хәл соңгы 3 елда аермачык күзәтелә. Эш тизлек штрафларына 50% ташлама керткәч башлана. До вступления данной нормы әлеге норма гамәлгә кергәнче Татарстан юлларында тәртип бозу очраклары кимеп бара иде. Ташламалар кертелгәннән соң бу сан үсә башлады. Әгәр 2015 елда юл кагыйдәсе бозуларның 74% тизлеккә бәйле булса, хәзер ул 94%-ка җитте. Татарстанда юл кагыйдасын бозучы һәр 3нче кешенең түләнмәгән штрафы бар, димәк ташлама бирәләр дип, алар тәртип юлына басмый, гадәттә камераларга бер үк машиналар эләгә. Машина перевернулась, на другую сторону перелетела. Гөлфия Зарипова ул көнне куркыныч төш итеп искә ала. Зур тизлек яратучы машина аркасында авариягә эләгә, баш миенә зыян килә. Люди думают только о себе. Юлда штрафларга бернинди ташлама да булырга тиеш түгел. Автомобильчеләр бары тик үзләрен генә уйлый. Злостных, наверное, надо наказывать. Возможно, некоторые оставят автомобили просто дома и не будут ездить. Люди думают, что им легче. Кешеләр вакытны янга калдырып штраф түләүне атышлырак дип уйлыйм. Тик кызганычка каршы бу кеше гомере белән түләнергә мөмкин. Юхидида әйтүләренчә, машина йөртүчеләр тизлекне сәгатенә 20-40 чакрымга арттыра. Бу 500 сум штраф, ташлама белән 250 сумга кала. Күпчелек моны 700 суммага санамый да. Димәк, ташлама ясыйбыз дип, без аяусыз йөртүчеләргә тагын да тәртип бозарга рөхсәт бирәбез. Обязательно надо обсуждать. Без бу ташламаны бетерү яки калдыру буенча халык белән фикер алышачакбыз. Иҗтимагый оешмаларны да җәлеп итәрбез. Төрле мәйданнарда очрашу үткәргә ниyatlибез. Шуны әйтә алам, һәлакәтләрнең саны ташламаның нәтиҗәсе юклыгын күрсәтә. Юл кибет түгел ди инспекторлар, монда иң мөһиме һәм бәхәссезе кеше гомере, аны ташламага ышанган йөртүчеләр харап итәргә тиеш түгел. Руслан Хусаинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Яңа елга яңа тариф белән бүген Татарстанның дәүләт комитетында каты көн күреш калдыкларын чыгарачак төбәк операторлары өчен тариф кабул иттеләр. Исегезгә төшерәбез, бу эшне көнчыгыш зонада Гринта, ә көнбатышта торак коммуналь хуҗалык предприятие идарә компанияләре башкарачак. Бүген комитет аларга бердәм бәя раслады. Хәзерге көндә, мәсәлән, Казанда чүп өчен тариф 1 кубометрга 297 сум торса, яңа елдан соң 439 сум булачак. Бу халык өчен түгел, чүп чарны чыгаручы операторлар өчен. Ә халыктан түләү каты көн күреш калдыкларын җыелу күләменә бәйле булачак. Комитетта бу сумма күпкә азрак булыр дип фаразлыйлар. Нам нужно все-таки разработать новую свою финансовую модель. Безгә яңа финанс эшчәнлекне уйларга кирәк. Без бит башка төрле сумма турында уйлаган иде. Хәзер ул 20%-ка киметелде. Барлык керем һәм чыгымнарны карарга кирәк. Ул ничек булачак, бары тик эшли башлагач кына түгел бәя бирергә була. Татарстанда татар тыкымлы атлар үрчетүгә рөхсәт таныклыгы бирелде. Бу әлеге тармакта эшләүчеләрнең җиңүе диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Бүген Нәҗип Хаҗипов терлекчелек тармагы буенча узып баручы елга нәтиҗә ясады. Татарстан ит, йомырка һәм сөт җитештерү буенча Россиядә беренче урында тора. Ел башында сөткә бәя төшү күпләрне хафага салса да, савым сыерларның саны кимеми. Үзебездә җитештерелгән продукция республикада эшкәртелергә тиеш, моның өчен заводлар төзелә. Сөтнең бәясенә килгәндә ул тотрыклы булачак, кинәт төшәр дип көтелми. Яңа технологияләрдә башлады диде җитәкче. Дуңгызчылык һәм кошчылык тармагында эшләнде. Анда кеше факторы иң түбәне. Кеше факторына бәйләнгән әйберләр бик аз. Безнең әле савым сыер тармагында булар бар. Менә шулардан китергә алдагы елларда бу нәрсә роботлар, карусельләр кую, саву заллары кую, аларны һәм тәртипләп башлату. 6000 квадрат метр яңартылган мәйдан Казан федераль университеты сырхауханәсендә капиталь ремонт төгәлләнде. Үзгәрешләрне бүген Рөстәм Миңнеханов үзе карады. Төзекләндерү республикада беренчел звеноны модернизацияләү программасы буенча башкарыла. 260 миллион сумлык эш нәтиҗәсен Гөлназ Сайфетдинова күреп кайтты. 140 на 90. Яшемдә шактый табибларга еш мөрәҗәгать итәм ди Александр Гарнак. Бу юлы килгәч мондагы шартларны танымый тора. Мне понравилось. Барысы да әйбәт эшләнгән, заманча, уңайлы. Ишек төбендә чират торасы да юк. Үз вакытың җиткәч, ипләп кенә керәсең. 2 ел эчендә тыштан да, эчке яктан да үзгәртелә бина. Бүген аны президент үзе килеп карады. Учреждение Дустана сырхаухана таләпләре буенча эшли хәзер. Инженер-техник челтәрләр, тәрәзәләр алыштырыла, бинада һава алмашу, вентиляция системасы яңа. Ремонттан соң монда бик уңайлы, чиста. Очень прекрасно.
Бик әйбәт эшләгәннәр, элеккегесе белән чагыштыра торган түгел инде. Физик мөмкинлекләре шикле кешеләргә дә уңайлы шартлар тудырылган. Чиратын көткән арада һәр пациент кан басымын тикшерә ала, мондый җиһаз һәр катта бар. Бөтен условиялар безгә хәзер. Матур кабинетлар, безнең пациентлар анда холда бөтенесе утыралар. Без аларны электронный очередь белән чакырабыз. Сырхауханәнең үз мобиль кушымтасын да булдырганнар. Аның аша теркәлеп, табибларга язылудан кала кеше үз сәламәтлегенә кагылышлы бар мәгълүматны анализ нәтиҗәләрен карый ала. Бу КФУ Сырхауханәсе шушында студентларны да укыталар. Аппараты экспертного класса позволяют получать картинку экспертного класса, но нагрузка на пациента и вред для человека сводится к максимальному минимуму, который возможен. Тагын бер үзенчәлеге Сырхауханәдә тулы диагностик узып була. Флюорография, маммограф, компьютер томографы җиһазларның иң заманчалары урнаштырылган. Исследование проходит намного быстрее. Тикшерүгә киткән вакыт та кими. Монда без авырлыгы югары булган пациентларны да карый алабыз. 210 килограммга кадәр исәпләнгән. Элек кайбер авыруларга тикшерү үтү өчен аларның авырлыгы төп чикләү була иде. Яңартылган Сырхауханәдә бу мөмкинлекләрдән 40 меңнән артык кеше файдаланачак. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Инвалид кеше мондый шартларда яшәргә тиеш түгел, тик яши. Александр Габдуллин Баулы районы Татар Ташлысы авылында ташландык мәктәп бинасында көн күрә. Беренче төркем инвалидка түгел, сау сәламәт кеше өчен дә яшәү кыен монда. Су кермәгән, канализация юк. Александр 22 яшендә умыртка баганасын сындыра. Шуннан бирле йөри алмый. Торак шартларын яхшыртуга чиратка 9 ел элек баса, тик өмет алдагы елга да юк. Ни өчен шулай? Филүзә Хәмидуллина түрәләрдән сорады. Бүлмәдә не бары 18 градус жылы, таушалган идән такталары, күгәрек диварлар, тәрәзәдән җил өрә. Беренче төркем инвалид Александр Габдуллин сеңлесе белән монда 20 елдан артык яши. Ремонтта ясап булмый, абойлар кубып төшә. Бар җирдән үтәли җил йөри, кышын бигрәк тә суык. Моннан 60 ел элек биредә авыл мәктәбе була. Коридорлар, ашхана, сыйныфлар. 90-нчы еллар башында ташландык бинаны бүлмәләргә бүлеп мохтаҗларга бирәләр. Һәм алар ул вакытта аны үз хисабына ремонтлый. Монда әле дә кайнар суда, салкын суда юк. Ә тәрәзәләрдән шул дәрәҗәдә өрә. Кышын биредә 20 градустан да артмыйды яшәүчеләр. Менә шулай җылытырга 5-6 чиләк су куеп Марина Габдуллина энесен юындыра. Бәдрәф тә урамда. Торак шартларын яхшыртасы килеп Александр Габдуллин җирле хакимияткә 9 ел элек мөрәҗәгать итә. Шуннан бирле бернинди хәбәр дә юк ди. Район башкарма комитеты бу гаилә чиратта 7-нче дип раслый. Әгәр дә ул 2005 ел 1 январьга 2005 елга хәтле баскан булса, федеральный бюджеттан 800 мең күләмендә субсидия алырга мөмкин иде. Әмма ул басмагачтын инде менә бүгенге көндә 2009 елда баскачтын ул субсидияга берничек тә без аны кертә алмыйбыз. Шулай да мөмкинлекләре чикләнгән иратка ярдәм итеп була икән. Бүгенгә Татар Ташлысыннан ерак булмаган Александровка авылында бер фатир бар. Әмма әлегә яшәргә яраклы түгел. Анда ремонт ясалгач та Габдуллиннарга шунда ук хәбәр салабыз дип ышандырдылар монда. Я уже 52 года. Миңа инде 52 яшь, ничә ел шундый шартларда яшим, үземнең йортым булсын дип хыялланам. Җылы су, юынырга урын булсын иде. Габдуллиннар төзелеш материаллары һәм ремонт белән ярдәм итә алырдай киң күңелле кешеләр табылуына да ышана. Баулы районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда водород энергиясе чыганагын сынап карарга уйлыйлар, ул гадәти аккумуляторлардан 5 тапкырга җиңелрәк. Бу төр энергия чыганагын бүген Татнефтехиминвест холдинг утырышында тәкъдим иттеләр. Рөстәм Миңнеханов өйрәнергә кушты. Моннан тыш биологик кластер төзү турында да сүз булды. Ул биопластик һәм биопротеин продукцияләрен җитештерергә әзер. Әлеге тәкъдимнәр ни дәрәҗәдә хуплау тапты? Айзат Шаймарданов. Бу водород энергиясе чыганагы Ульяновский белгечләре аны баллонда сакламый, чөнки һава эләксә, ул шартларга мөмкин. Шуңа да аны металлда каты гидрид итеп тоталар. Бу куркынычсызлык чарасы да һәм җиңелрәк тә. Порядка 14 килограмм нашего топлива. Безнең 14 килограмм водород 72 килограммлы аккумуляторны алыштыра. Бу кайбер җиһазлар өчен зур мөмкинлекләр тудыра. Алга таба аны күбрәк куллана башлаячаклар һәм бәясе дә төшәчәк. Нәкъ шушы водород энергиясе чыганагын бүген Рөстәм Миңнехановка тәкъдим иттеләр. У нас завтра будет одна тема по беспилотникам. Возможно, ваша тема, она сразу найдет какое-то применение. Мир сейчас на распутье. Мы пойдем на аккумуляторы или пойдем на топливные элементы? Вот кто выиграет? Потому что все равно
топливный элемент, он более эффективный, чем аккумулятор. Аккумулятор тяжелый, это утилизация нужна будет. Тагын бер тәкъдим Мәскәү өлкәсеннән белгечләр Татарстанга биология кластер төзү нияте белән чыкты. Способна перерабатывать несколько видов сырья и одновременно производить несколько видов продукции. Кластер биопластик һәм биопротеин продукциясын җитештерергә әзер. Без полиэтилен күп чыгарабыз, полистирол, полипропилен. Әмма әкренләп күчәргә кирәк инде менә шундый биополимерларга. Теге җиргә төшсә, бер айдан, ярты елдан тарала торган нәрсә бу. Полиэтилен 100 ел таралмый ята, бөтен җирне пешератып. А бу ярты елдан тарала кагаз шикелле. В некоторых странах от упаковки уже от полимеров уходит. Полимеры надо сейчас думать на какие-то там конструкции, изделия, продукцию, а вот биопластик все равно. Биопротеин интересен, да. Альберт, своих специалистов тоже. Значит, с коллегами отработать. Изучить с ними. Изучить надо, да. Хәзер әлеге тәкъдимнәрне Татарстан белгечләре өйрәнәчәк. Һәр яктан отышлы икәнен аңлата алсалар, республикада биология кластерда сафка басарга мөмкин. Киләсе ел башында бу хакта әле кабат сөйләшәчәкләр. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Киләсе төнгә температура 21 градуска кадәр төшә, ди фаразлы синоптиклар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы кичен һәм иртән бәс сорачак ди. Юлларда бозлавы, кайбер районнарда туман көтелә. Узган төндәге туман бүген Казанны аклыкка күмде. Әкияттәге кебек итеп. Әйдәгез бу мизгелләрне карап үтик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Гүзәл Уразова сезне туган көненә чакыра. 8 гыйнвар Пирамида концертлар залында кызу булачак. Юбилярны котларга дуслары Фирдус Тямаев, Ришат Тухватуллин, Илсия Бадретдинова, әлбәттә Илдар Хакимов һәм башкалар киләчәк. Билетлар шәһәр кассаларында 0+. Күп профильле медицина үзәге Эра, наркология, психиатрия, аноним рәвештә. Казан шәһәре, Восстание урамы 92. Ришат Тухватуллин үзенең өр-яңа 30 төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 10 гыйнвар Яшелүзән, 11 Казан Юдина, 12 Казан Мирный, 13 Балык Бистәсе, 14 Лаеш, 21, 22, 23 Арча, 24, 25 Кукмара, 28, 29 Байлар Сабасы, 30, 31 Балтач, Яшикләве 6+. Сезнең теләсе кайсы техника алу мөмкинлеге бар. Эльдорадода бу елның иң кулай бәяләре көтә. Эльда Сейл. Котышкыч зур ташламалар. Медея микродулкынлы рецептлар китабы белән 3499 сумга. Эльдорадо кешеләргә отышлы. Халыкка дәрс гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка нурга итә, кире юлга җибәрми, уңга итә. Абдулла Тукай, 2019 ел Россиядә театр елы. Белкада шок каткыч көннәр. Чәшке тон 57 мең, мутон 7 мең, кайры тон 25 мең. Белка, Татарстан 7. Ресторан «Дом татарской кулинарии» рад поздравить вас с новогодними праздниками и представить обновленное меню. Ждем вас ежедневно на Баумана 31/12. Мария Киселева представляет шоу на воде «Миссия Одиссей». Невероятное путешествие по мифам Древней Греции с 29 декабря по 4 января. 0+. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Год летит стрелой за годом год. Здесь тебя подарок снова ждет. Ждут подарки, не теряй момент. Приходи, Фармленд. В аптеках «Фармленд» вас ждут подарки за покупки. И чтобы в новом году хвост крючком, а нос пятачком.
ПАТП-2 приглашает на работу водителей, переобучает на категорию D. Высокая зарплата. Предоставляется общежитие. Телефон 590 02 97. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастер компаниясе сезне якынлашып килүче яңа ел белән котлый һәм шул уңайдан аш бүлмәсенә 20% ташлама бүләк итә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт адресы буенча сезне көтеп калалар. Телефон 267-166. Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Һава торышының иганәчесе Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәсе. Искиткеч тәмле хәләл ризыклар, гаҗәеп матур бизәлгән заллар, милли аш, никах, юбилей уздырыр өчен Тантана мәҗлесханәсе бик уңайлы урын. Казан шәһәре Декабристлар урамы 8-нче йорт. Телефон 297-11-11. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан болытлы һава. Температура 16 градус. Республикабызда һава шартлары әллә ни үзгәрми, иртән урыны белән томан көтелә. Аязганда түбән урыннарда температура 25 градуска кадәр төшә. Төньяк чыгышта шулай 16 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида көндезге сәгатьләрдә бераз кар явачак. Аннары аяза. Җомга көнне шулай аз болытлы һәм салкын булачак. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта 16 градуска кадәр салкын. Җил яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чепрәлдә алмашынучан болытлы һава. Явым-төшемнәр юк диярлек. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта кар явуы көтелә. Температура 17 градус. Кояшның кадере байыгач сизелә ди халык әйтемнәре. Һәр нәрсәнең кадерен белеп яшәсәк иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Новый год – время, когда сбываются самые заветные мечты. Только в декабре потребительский кооператив «Семейная копилка» дарит пайщикам сертификаты на отдых в санатории. Программа «Тариф новогодний». 18% годовых сроком на 12 месяцев. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55. Һава торышы чыгарылышның иганәчесе Семейная копилка кредит кулланучы кооперативы. Вакыт бара, керемегез арта. Сезне Казан шәһәре Чистопольский 55-нче йорт адресы буенча көтеп калалар. Телефон 239 17 36. Башкалабыз Казанда кар явачак. Температура 13 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы күтәрелә. Төркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Көндезге сәгатьләрдә көчле магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Ос медицина үзәге операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең усталары сезгә тулы канлы тормышка кайтырга булышырлар. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авыртса, доктор Ос клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тирә хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авыруларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз.